Хәерле иртә, мөхтәрәм телевизор караучылар. Иртәнге Нинди җәйләр- телевизор караучылар, радио тыңлаучылар. А, радио тыңлаучылар. Егетләр, кызмагыз әле. Әйдәгез матур итеп безнең радио тыңлаучыларны да, телевизор караучыларны да, гомумән безнең яраткан тамашачыларыбызны сәламлик әле. Хәерле иртә. Һәм без Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һәм бүген эксклюзив тапшыру. Әйе, чөнки без аны авылдан алып барабыз. Әйе, бер районның бер авылында бер капка төбендә. Кайда икән әйтмибез? Төгәл кая икән әйтмибез, сер булып калсын. Чөнки, дуслар, авыл җирендә рәхәтләнеп капка төбенә чыгып утырып, бергәләп күңел ачуның рәхәтлеген әйтеп аңлата торган түгел бит инде ул, шулай егетләр? Эх, шулай, менә искә төшә капка төпләре, җәй кичләре һәм капка төбенә берәр кунак та килсә. Ой, галәмәт була Безнең инде. тапшыруыбыз эксклюзив булгач, бүген кунагыбыз да эксклюзивтыр инде, әй бит. Сенсация! Дисеңме? Әйе. Кит әле. Кәмит Җәвит тапшыруы тарихында әле бу беренче тапкыр. Ул артист, юморист, җырчы, баянчы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Ул төгәл кунакмы? Кунак. Әйтәм бит, беренче тапкыр тарихта ул кунак бүген. Җәвит Шакиров! Әллә үзе генә дә түгелме? Бер төркем кызлар ияртеп килә бу. Җырлый, җырлый. Май кичен шамар чәчәк аткан тугайда. Бергә идек икәү нур кичен. Шамар чәчәк аткан тугайда. Бергә идек икәү нур кичен. Эх! Исәнмесез! Исәнмесез! Ни хәлләр? Аллага шөкер. Күрешик әле тагын бер тапкыр. Җәвит Әхмәтгалиевич. Ай, О, мондый ишеткән юк иде. Җәвит Әхмәтгалиевич. Башлап карадык. Без үзебезнең урында булыйк, син үз урыныңда бул инде. Без синдә кунакта булыйк, син төп Җәвит Кәмит. Синең әйтәсе килгән сүзең шул, кунак булсаң тыйнак бул. Но минем әйтәсе килгән сүз, кем арбасына утырасың, шуның җырын җырлыйсың. Хәзер мин сезнең арбага утырып, әз генә койманы тыягымда тыңлап тордым. Менә хәзер сез минекенә утырасыз, хәзер минем җырны җырлыйсыз. Матур сөйлисез, эшегезнең генә рәте юк диген тагын. Әлдә шул тел бар, Рөстәм. Әллә кайчан ике күземне карга чукырыйк. Субханалла. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бүген капка төбендә Кәмит Җәвиттә күргәнсездер, таныгансыздыр, аңлагансыздыр Болгар радиосының алыштыргысыз хезмәткәрләре. Ай, егетләр, ай, кайчан шушылай җыелышыр идек әле, име? Мин беләм, сез җыелышасыз, собрание җыелыш вакытларында гына, шулаймы? Атна саен, Аллага шөкер. Атна саен. Ул да булса атна башында. Әйе. Шулай бит. Ә бит болай бергәләп җыелышып, ну бәйрәмнәрдә җыелыша торгансыз бит, теге торт ашарга, чәк-чәк белән чәй эчәргә. Нинди торт инде, Җәвит абый? Юк, Бәлеш. Юк, теге торт дигәннән бит. Ире әйтә икән, ашап утыра икән дә, ай, бигрәк тә ризыкны тозлагансың, хатынна. Бу сиңа ярату хисләре, мөхәббәтем, яратам. Шул кадәр яратып була микән, тортны да тозлап пешергәнсең дип әйтә. Габирә, яратам! Хөрмәт итәм! Ай, утырышыйк әле. Рәхәтләнеп. Монда инде, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, сез бу кызларны, егетләрне радио дулкыннарында гына күргән, ишеткәнегез бар, күргән түгел, чөнки радиода инде ул алар бик күренми, әмма дә ләкин аларның тавышлары, алар назлый, алар иркәли, алар эшкә дәрт өсти. Шуңа йокыдан уятучы да шушы Болгар радиосының иртәнге чәй, яңалыклар һәм инде башка менә алып баручылар. Алар барысы да бер команда, бер оешма, дәртләнеп эшли торган, үз эшләрен ярата торган. Мин сезне фанатлар дип әйтер идем. Фанатлар. Менә Болгар радиосының барлыкка килүеннән башлап, сез шушы сферада. Килешәсезме, юкмы? Бездә шундыйлар гына эшли дә, фанатик булган. Шулай. Эшеңне яратмасаң, аны эшләп булмый. Шулай бит. Шуңа күрә теге эш ярату дигәннән бит, Рөстәм, телефон шалтырый икән. Алло, исәнмесез? Әйе, тыңлыйм. Бу МЧСмы? МЧС. Егетләр, нишлисез? Менә кәрт уйнап утырабыз әле. Яра, уйнагыз, ашыкмагыз, рәхәтләнеп. Уйнап бетергәч, ни? Анда налоговый янадыр, үз вакытыгыз белән барыгыз дип әйтә. Бүген эш качмый, бүген бер нәрсә дә янмый, чөнки бүген капка төбендә Болгар радиосы хезмәткәрләре. Мәзәкләргә күчик әле. Менә мин яратам мәзәкләр. Ә, Рөстәм башта таныштырып китик. Чыннан да. Менә җегетебез белән таныштыр әле. Телевизор караучылар. Һәр иртә Болгар радиосы дулкыннарында иртәнге 6-дан 10-га кадәр без иртәнге чәйләр Илнар Йосыпов, Сәлам, сәлам. Баршагызга да. Эльвира Вилдан, шулай ук радиобызның музыкаль мөхәррире дә һәм мин, Рустик. Татарстан ат казанган артисты Рөстәм Гайзуллин. Рөстәм, менә мөмкинчелектән файдаланып, име чыннан, чыннан да менә нәкъ шушы моментта котлап китим әле. Син бит әле радиода алып баручы гына түгел, име, иртәнге чәй тапшыруны алып баручысы гына түгел. Син бит әле Кәрим Тинчурин исемендәге театрның әйдәп баручы артисты да. Шуңа күрә соңгы уңышың һәм җиңүең белән котлап, әле театраль фестивальдә бик матур премия алдың, ишеттек. Рәхмәт. Котлыйбыз. Рәхмәт. Соңгысы булмасын дип Соңгысы булмасын, әйе, ишеттек. Ну, әле кунакка чакырган кеше юк. Премиясе килеп җитмәде бит әле, Җәвит абый. Көтәбез инде. Исемен дә көтәбез, Җәвит абый. Ишекләр ачык, һәрвакыт рәхим итегез. Да. Шушы мин биегән, әле мин әле урам әйләнгән туташ белән. Җәвит абый, син теге Әйләнгәнче. Менә бит танышырга торам бит инде. Җәвит абый, син бит инде теге тәҗрибәле бөркет. Әйе. Күреп алып, сразу иң яшен эләктергәнсең. Бөркеткә ошаган бит инде. Әйе. Радиобызда әле күптән түгел генә эшли башлаган, тик шулай да инде үзен яхшы хезмәткәр итеп танытып өлгергән. Яңалыклар хезмәте дикторы. Ага. Яшь, күреп торасың, чибәр, юкка гына килеп очынмагансыңдыр инде бу җиргә. Гөлназ Рәшитова, таныш булыгыз. Сәлам барыгызга да. Рәхмәт. Менә бу талантлы егет белән таныштырып кит әле. Мин моның исемен беләм, фамилиясен белмим. Исеме ничек? Айбулат Харисов. Ах, Безнең Айбулат. Татарстан Республикасының киләчәк, булачак виртуоз баянчысы. Менә шулай дип әйтәм әле. Күренеп тора инде. Әйе. Тот бишне. Айбулат. Табылсаң да була әз генә. Менә нинди көй әйтсәң дә уйныйсың. Шулаймы? Тарт алмагачларын. Рәхмәт, менә, ха, талант күрдеңме? Юри генә әйттем. Эй, менә шушы ханым белән күптән танышырга теләп йөрдер имеме. Менә ничек кенә мин әйтәм, мөмкинчелек чыгар икән, капка төбенә бер килсә ярар иде имеме. Но Наилә, күрештек бит. Шулай борылыйммы соң? Аллага шөкер, кая алкышлар? Инде ничә ел радиода? 20 ел. 20 ел. О, бу бу. Ну, беләсезме нәрсә? Студент чакта 18 яшьтән килгән идем практика үтәргә, шуннан калдым инде радиода. Практика, теория бергә инде. Әйе, бөтенесе бергә булды. Анда килгән кеше китми тиз генә, кумасалар. Әйе. Чын, сез әйттегез бит, фанатлар, фанатлар чәчләргә. Әйе. Мин Дилбәрне, мин аны күптән беләм, театр училищесеннән беләм. Дилбәр, име, әле син хәтерлисең микән? Зөлфия белән Фердинандның бер концертын алып барганда авылда гастрольгә чыгып киткәннәр. Анда бит иркенләп киенәсең инде, һәркем үзенең чыгышын белә инде. Әле Дилбәр беренче генә тапкыр гастрольгә чыккан вакыты. Әле теге җүнләп киенеп тә бетмәгән, җыр арасында сөйләшеп торабыз ди. Бер заман Дилбәр чыга да, җырлап алабыз, алга барабыз. Сәхнәдә Зөлфия Шакирова. Өлгереп тә булмый, чыгып та китәбез ди. Хәтерлисеңме шуны? Хәтерлим, хәтерлим. Ничә ел инде радиода? Радиода мин Наиләләрдән, башкалардан соңрак килдем. Бер вакыт инде бар. Юк, мин сездән соңрак килдем. Син яшьрәк булып чыгасың. Картайтмагыз, картайтмагыз. Яшьрәк булып чыгам инде. Шактый эшлим инде, җәмәгать, радиода. Бер ничә, бер Наилә 20 диде. 18дер инде алайса минеке. Минеке 18. Җәвит абый шыттыралар бугай. Берсе дә санап эшләмиләр, елын да санамыйлар, көнен дә, төнен дә санамыйлар. Менә шул инде иртән торабыз да чыгып китәбез, көндә юк, төндә юк. Айгөл, алар әле яшь, пенсиягә чыгасын уйламыйлар. Менә шул вакыт җиткәч, алар һәр сәгатен, һәр минутын тәфсилләп, җыеп, аннан кире документ тутыра башлагач, алар беләләр инде. Мин беләм, Җәвит абый, мин 22 ел эшлим. Мин болардан күбрәк эшлим булып чыга. Мин метрикамны гел карап, барлап торам. Айгөл! Хәйруллина! Но син инде радиода гына түгел, син хәзер телевидениедә дә, син гомумән ничек өлгерәсең син? Аллага шөкер, кечкенә дә төшкенә дип юкка әйтмәм бит инде халык. Әйтәм шуңа ит кунмый бит сиңа, син бит тик тормыйсың шуңа күрә, җәмәгать. Менә без генә ул эшләмәгәч, Аллага шөкер. Һә, Рөстәм, әйт әле. Алланың биргәненә шөкер. Әле ярый шул корсагым бар. Аллага шөкер. Авторитет дип сөйләр. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, чыннан да сез инде күбрәк теге җитдирәк темаларга сөйләшергә яратасыз. Шаярга бәлки яратасыздыр. Ну, җәмәгать, ул радио бит инде шулай ук сәнгать име? Югары сәнгать, тәрбияви сәнгать. Шуңа күрә сезнең ул радиода ул кызык мәзәк хәлләр булмыйча калмыйдыр. Бар бит, була бит. Була инде. Ну, менә Наилә карап куйдың әле Әйе, син. карап куйдым. Еллар дәвамында булгандыр инде ул. Аның төрле э, микрофонын сүндермәгән чакларда булды. Сөйләшеп утырабыз рәхәтләнеп, микрофон сүнмәгән анда. Шалтыраталар. Тыңлый. Сүндерегез мине микрофонны дип әйме. Андый чакларда булды инде. Аннан соң элек менә хәзер безнең музыкаль мөхәррир Эльвира бит инде җырларны куя, хәзер техника алга киткән бит инде. Элегрәк иң беренче тапкыр эшләгәндә, э, без инде хәтерлисеңме кассеталарны? Хәтерлисеңме? Аны Җавит Шакировның Ул җыры өзелеп иң бетә. беренче яңгырата идек без, хәтерләсәгез. Хәтерлисезме? Менә ул вакытта Юк, яңгыратты. хәзер әйтәм, Наилә. Хәзер яңгыратмыйсың. Әйе, әйе, хәзер яңгыратмыйсың. Берсендә шундый хәл булды. Тукта сөйләп бетерим әле, тукта әле, сөйләп бетермәдем бит. Менә Менә шул- җәмәгать бу алып баручылар монда хәзер нәрсәләр булса була. Ничек сугышлыйбыз яме? Менә шул кассеталарны ничек таба идегез дисез? Ул бит инде магнитофон, элек э, мондый дисклар юк бит инде. Юк инде. Шуларны 50 җыр, безнең инде бөтен стенага тулган җырлар бик күп иде ул. Шуларны без хәзер рәтләп куябыз. Беренче Җавит Шакиров, аннан соң тагын бер җырчы Зөлфия Зөлфия Шакирова. Ана шулай тезәбез 50 җыр. Шуларны безгә бит инде хәзер башын куярга кирәк, ахыры белән башы кем артыннан, кем арта. Э, Ничә диск? Түгел кассета. Шуннан соң без моны магнитофоннан җыя идек тә, шунда кнопкага басып куя идек тә, теге җырчының, сезгә хәтта җырлаган җырчының ахыр эләкмәсен өчен, э, карандаш ала идек тә, болай итеп карандаш белән бора идек тегене. Шуннан соң карандаш булмаса нишли иде дип уйлыйсыз? Нишли? Әйдәгез вариантлар бармы? Бер Ну, бармак белән иде. Әйе, чәнти бармак белән генә болай. Җавит абый. Әле ул Наилә, ул чакларда- эфир вакытында да ул кассета име пленка. Әйе, әйе, җырлый иде, шундый чакларда була иде. Эй. Барыбер эшли идек. Бер әйбер әйтим әле, һәрбер э, э, әйтелә торган терминология ул бер көйгә салынган. Менә мәсәлән, Татарстан Республикасы гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мохитне күзәтү идарәсеннән алынган мәгълүматны берәр җирендә туктатсагыз, дәвам итеп булмый. Менә шундый җирләре бар әле аның. Илдар, дәвам ит, бүлдем бит сине. Шундый хәл булды берсендә. Э, Безнең сәхифә бар иде иртәнге чәйләрдә. Туган көннән дә шәп бәйрәм юк икән дип атала. Без шалтыратабыз. Белеп сөйлисең. Белеп сөйлим, белеп сөйлим. Теге 18 плюсы түгел. Без э, шаяртып Андые да бар. шалтыратадык радио тыңлаучыларга. Безгә радио тыңлаучылар WhatsApp'тан үзләренең э, кемнәрнең туган көне, шуларның телефон номерларын җибәрәләр иде, нәрсә белән шөгыльләнә һәм кем котлый. Бу теге мәгълүмат кызык өчен, чөнки без э, шалтыратабыз телефоннан һәм теге шаяртып башта сүзне башлап җибәрәбез. Берәр нинди темасына туры китереп, шөгыленә туры китереп, һәм берсендә шундый котлау килде. Әллә кая Шүрәле бистәсендә яшәүче әллә кемнең туган көне котлап китә алмассыз микән дип. Хәзер шалтыратабыз. Хәтерләмим аның ул кешенең исемен, тик шулай да Хәтерләмәвең яхшы. Әйе, алло, исәнмесез? Мин менә монда күрше авылда гына батып калдым, килә алмассыз микән тросыгыз белән зинһар өчен тарттырып чыгарырга дип. Теге абзыйның җавабы: Мин бик чыгар идем дә, менә чыгармыйлар шул дип әйтә ди. Рәхмәт. Менә куйды әзрәк, яме. Кайда икән әйтмәдең инде аны. Менә чыгар инде, чыгармыйлар бит дибез, ә? Җәвит Болай- менә бер әби белән бабай урамда менә бер-берсен кочаклаганнар, әйме, дөньяларын онытып үбешеп торалар икән. Әйе, әби белән бабай. Тегендә кешеләр үтәләр, бөтенесе фу, фу дип карыйлар икән инде. Шуннан соң э, берәү түзмәгән э, сорый икән. Әби, бабай, нәрсә алтын туегыз мәллә? Әби белән бабай көчкә бер-берсеннән аерылып караганнар да теге кешегә Юк, ипотеканы түләп бетердек әйтәләр ди. Әйбәт. Әйбәт. Мин дә шулай әйтәм, Алла бирсә бетерергә. Ничә елдан соң? Белмим, бар әле. Менә мәзәкләрне яратам бит мин менә шулай. Мәзәк. Тагын кемдә мәзәкләр бар? Мин дә өстәп куйым әле. Әйдә, монда. Гөлназ. Нәкъ менә Болгар радиосына килү вакытында бик кызыклы хәл булды. Үземә инде бик кызыклы булды, сезгә белмим кызыклы булырмы. Башта кунакка киләсем килгән иде Болгар радиосына. Иртәнге чәйләргә. Кунакка киләсем килгән иде. Инде турыдан-туры мөрәҗәгать иттем, Эльвирага яздым, Рөстәм абыйга яздым. Әлбәттә, йолдызлар җавап бирми инде. Без, без ул социаль челтәрдә сирәк утырабыз. Шуңа күрә аннары соң бер ай үткәндер, бер ай үткәндер, мин Болгар радиосына эшкә урнашам. Рөстәм бүлмәдә. Кара әле, Гөлназ, язган булгансың икән бит. Әйтәм, рәхмәт. Хәзер менә Аллага шөкер, һәрвакыт янәшәдә. Әйе. Әле ярый теге вакытта укымаган булганбыз. Кунакка килгән булсам. Кунакка килеп күрсәң килмәс инде әле. Монда өстәп куй. Син алай итмә, йолдыз булгач дип тә өстәп куй, әйме? Әйе, әйе. Тагын бер мәзәк сөйләсәм ярыймы? Эй, Дилбәр бәгырем. Эй, Дилбәрнең капчыгы чишелде. Менә Җәвит мәзәк яратам дигәч, мин дә бик яратам. Хайваннар турында яратам инде менә. Әйе, кеше турында карамыйм да мин видеоларны да, мәзәкләрне дә. Кыскасы, бер Теге дуңгыз абзарына бүре килеп керә. Тегендә чинаша, чинаша дуңгызлар чабалар инде. Берсе бер почмакка, икенчесе икенче почмакка баскан. Шуннан соң бүре уртага чыгып баскан да, Әссәләмегаләйкүм, дуңгызлар, дигән. Шуннан соң дуңгызлар, Аллага шөкер, мөселман икән дип шатланганнар. Бер түрә водителе белән утыралар икән инде. Водитель үз урынында, түрә артта. Һәм теге полный сүгә инде водителен. Фәлән, фәлән, менә син, сиңа нәрсә җитми, ә? Сиңа менә машинаны яңартып торабыз. Кәттә машинада йөртәсең мине. Фатир алып бирдек. Дачалы булдың. Хезмәт хакың безнең оешмада бүтән андый хезмәт хакы юк. Нәрсә кирәк сиңа тагын дигәч, абзый миңа водитель алыйк әле дип әйтә ди. Үсеп киткән. Әйе, нәрсә башлаган идем, Гөлназыбыз мәзәк искә төшергән иде бит. Онытмаган булса сөйләсен әле. Әй, рәхмәт инде. Әйе. Менә кияүдә түгелме дип сорадыгыз бит. Ул вакытта инде һәрвакыт менә һәрвакыт сорыйлар, нигә кияүдә түгел, нигә кияүдә түгел дип сорыйлар. Яшь бит әле син. Шул сорау, менә рәхмәт Кияүгә Эльвира. чыкмадыңмы әле дип сорыйлар. Син генә аңлыйсың мине. Шул вакытта гел Бармы телефон номерын аска чыгарып. кирәк түгел, мәзәк искә төшә шул вакытта. Бер егет алып кайткан икән әнисе янына өч кызны. Әни, менә мин өч кыз алып кайттым, озакламый өйләнәм. Кара әле әйбәтләп, кайсысы минем хатын булырга тиеш? Кара әле әйбәтләп, ди. Әнисе, яхшы улым, афәрин, өйләнү әйбәт бит инде, яхшы карар кылгансың. Хәзер әнисе карап торган торган да. Менә сул яктагысы синең булачак хатының, ди икән. Улы шаккатып, нишләп шулай әйтәсең, әни? Чынлап та шулай. Менә икесе нормальный, өченчесе нервыга тиеп тора, ди икән. Шуңа күрә менә нервыга тимичә генә рәхәт кенә яшәп ятам әле. Сеңлем, син күңелеңне иркен тот. Әйе. Башыңны катырып бетерерләр, кайчан кияүгә чыгасың, нигә кияүгә чыкмыйсың, кияүгә чыктыңмы әле, туганнарың җыелып сүгә башлар. Юк, чыгасыңмы син, юкмы кияүгә? Килер бер көн, туй үткәреп, матур иттереп, кияүгә чыгып, тормыш итеп, гаилә корып яши башлаганнан соң, бәби алып кайтмадыгызмы әле, бәби алып кайтасызмы әле дип сорый башлаячаклар. Рөстәм, аннан соң тагын бер моменты бар менә, минем яшькә җиткәчрәк, истә калдырыгыз бу моментны. Улың я кызың булгач, Алла бирсә, кызыңны кияүгә бирмәдеңме әле? Улың өйләнмәдеме әле? Шундый сораулар китә әле аннан соң. Так что Теге Барысы да алды. бер җегет өйләнми дә өйләнми икән дә дуслары сорый икән. Нишләп син өйләнмисең инде, һаман буйдак килеш йөрисең? Менә кызларны алып кайтып күрсәтәм, то теге җире ошамый, то бу җире ошамый. Юк, син әниеңә ошаганны алып кайт. Әнигә ошаганны алып кайткан идем, әтигә ошамаган. Җәвит абый. Гадәттә бит инде туганнар белән җыелышу, якын дуслар белән җыелышып, менә кем өйләнгәнме, өйләнмәгәнме, бәбиләре туганмы, тумаганмы, аларның барысын да капка төбендә сөйләшү. Менә! Иң тәмлесе шул. Тик нигәдер соңгы вакытта әнә шул капка төбенә чыгып утырулар бик сирәгәйде. Аның авылда кешесе дә калмады хәзер. Шулай шул. Менә Капка шул төбендә уңайдан бер эскәмиясе дә юк шигырь аның. сөйләп үтим әле, Җәвит Ий, абый, бәгырем, мөмкин булса. кайчан мин әйтәм, менә шул момент җитәр икән. Лирика кирәкме? Нинди көй кирәк? Әйе, егетләр белә инде гадәттә мин илһамлана башласам, алар музыканы да көйләп куялар, тыныч кына илһамланып, хисләнеп мине күзәтеп торалар. Рәхмәт егетләргә. Әллә ничек бик еш очрашып та, күрешеп тә булмый бергәләп. Компьютерны гына ачып язышабыз, тик интернет аша кергәләп. Туган көннәр, я бәйрәмнәр җитсә, эй, язабыз экран тутырып. Искә алыйк әле, кайчан, соңгы тапкыр, болай гына бер сөйләштек микән утырып. WhatsApp аша хәбәр җибәрәбез. Бүлдермәскә теләп эшлене. Ярый әле шуннан чамалыйбыз исән икәнлеген кешенең. Әллә ничек узып бара гомер. Бер күрешеп булмый, сөйләшеп, барыбыз да куып тотам диеп, дөнья куа бугай тырышып. Кумыйк әле дөньяны. Бергәләп. куанып яшик әле. Шушы өч көнлек тормышның кадерен белик әле. Афәрин. Молодец. Эй, менә капка төпләре дигәннән, име, чыннан да менә авылга кайтасың да, яшьлек, бала чак үткән һәм шул капка төбендә утырган, әле җәй эссе көндә дә киез итек киеп утырган әбиләр күз алдына килә. Шулай бит, нишләп шулай утыралар икән дип уйлап куясың. Име? Бөтен мәгълүмат аларда. Ә? Бөтен мәгълүмат Бөтен аларда. Хәзер инде алар шәһәрдә теге подъезд төпләрендә утыра торган гайбәтче әбиләр бар бит. Хәзер инде алар алай түгел, алар хәзер блогерлар. Хейтерлар, хейтерлар. Ничек, ничек? Хейтерлар әле алар тагын җитмәсә. Мин ул исемнәрне гомумән белеп тә бетермим, шуңа күрә мин шаккатам, җәмәгать. Менә әле ярый кулыгызда телефон юк име? Менә иң бәхетле кешеләр бүген капка төбендә телефоннары юк. Телефонсыз килгәннәр сөйләшергә. Әлегә. Авылда барыр тотмый. Менә 23 елдан артык нидә эфирда. Әйе. Телевидение, радио, име хатлар киләме? Шундый күп килә, без бит инде үзебез генә эшләмибез радионы. Без радионы бөтен иҗат төркеме белән, тамашачылар белән бергәлектә эшлибез. Тамашачыларыбыз булмаса, алар белән элемтә булмаса, безнең эшләвебезнең мәгънәсе дә булмас иде. Шуңа күрә әйтәсем килә, килгән хатларны барысын да җыеп барабыз. Бер шундый сандыгыбыз бар безнең. Шул сандыкта бөтен хатларыбыз туплана. Хәзер инде социаль челтәрләрдә булган бөтен хатлар, язылган хәбәрләр тупланып бара. Алар арасында бик кызыклары бар. Шулай ук тамашачыларыбыз, тыңлаучыларыбыз безнең шундый җыр теллеләр. Алар бик матур итеп шигырьләр язып җибәрәләр, Җәвит абый. Әйе, менә ишетәсе килә. Кызган табадан төшкән шигырьләр укыйм әле. Бу Буа якларыннан Фәридә апа махсус Кәмит Җәвиткә барабыз дигәч язып җибәрде. Җәвитне бик яратып карыйм диде, сәлам әйтте иде. Буа якларыннан безнең Фәридә апабызга. Яратам. I love you. Радио көне уңаеннан Болгар радиосы килде Кәмиткә. Кәмиткә генә түгел әле, килде Җәвит Кәмиткә. Мәзәкләрне бушлай сөйли. Бирми беркемгә сатып. Үзе көлми, ә кешеләр көләләр эче катып. Любой темага мәзәге бар. Бигрәк яхшы хәтере, җөмләләре аңлашыла, бар ноктасы этере. Җәвитне бик яратабыз, ул бит мәзәк остасы. Тапшыруың озакка барсын, уңышлар сиңа кыскасы. Yes! Теге свежий дигәннән бер ир кичтән әзрәк кунактан кайткан, иртән уянып киткән, башы авырта икән. Хатынына сорый икән, миңа сок салып бир әле. Хатыны коробканы ачып сок салып биргәндә, юк, миңа яңа гына сыгылган свежевыжатый сок кирәк. Хатыны стаканнан өстәлгә түккән дә, теге дине сокны стаканга утыртып куйган да, өстәл чүпрәге белән сөрткән дә, өстәл чүпрәген сыккан да, менә әле генә сыктым, әч дип әйтә. Наилә. И, тыныч кына утырасың инде син инде. Мин тыңлап утырам. Әй, тыңла. Рәхәт бит? Рәхәт. Ошыймы? Ошый. Кеше сөйләгәндә ошый инде ул тыңлау. Менә үзең сөйли башласаң. Нәрсә сөйлим икән? Ә, мәзәк? Мәзәк? Радиода булган хәлләр. Мәзәкче мин инде самый, ләкин бер кызык мәзәк искә төште. Радио белән бәйле түгел бу. Бер бала хастаханәгә яткан тикшеренергә, әйме? Хәзер шәфкать туташы кергән дә әйткән, син, энем, ашама, без синең белән иртән УЗИга барабыз дип инде. Бу малай иртән торган, эй, моның ашыйсы килә, нишләргә белмим, теге шәфкать туташын көтә, инде көтә, инде шәфкать туташы кергәндә. Опа, көтә, көтә, ашыйсым килә бит. Кайчан музейга барабыз? Сок буламы, мороженое буламы дип әйтә ди. Музейга. УЗИ белән музей буталган менә шулай. Шундый хәлләр дә була. Ну, егетләр, кызлар, бу тирәгәрәк килим әле. Ничек анда, нинди яңалыклар бар иртәнге чәйләрдә? Мин шунысына гына, ни, сезгә менә иртәнге чәйләр, име, ничек йокыдан торып киләсез сез? Или кичтән килеп кунасызмы сез? Ятып та тормыйлар алар. Җәвит абый, эшкә килгәч йокы туя ул. Без шунда гына уянабыз. Шунда гына уянасызмы? Юк, мин сезне аңлыйм хәлегезне, җәмәгать. Без бит инде бары теге артистлар инде концертлардан соң кайтканчы, әле ятканчы име. Ул сезнең дә бит инде, ул театрда, сезнең дә башка җирдә дә эшегез бар име. Ул гаилә тормыш инде ул аның эше мәңге бетәрлек түгел. Шуңа күрә мин сезне шуның өчен һәрберегезгә дә орден бирер идем. Иртән таң белән бөтен радио тыңлаучыларны уятучы бит сез, җәмәгать. Ә, алкышлап алыйк әле. Җәвит абый. Иртән дигәннән, Җәвит абый, менә шул иртән шактый мәзәк хәлләр була инде ул. Ага. Берсендә яңалыклар хезмәтендә эшләүче ике хезмәткәр, кызлар, икесе дә бер көнне бер юлы киләләр эшкә. Буталып. Әй. Берсенең сменасы булган, ә тегесе минем смена дип уйлаган. Андый Иртәнге, чаклар булгалый иртәнге алтыга килеп утыралар, җидедә башлана яңалыклар, бер сәгать әзерләнергә. Һәм син күз алдыңа китерәсеңме икесенең халәтен? Берсе Аллага шөкер, буташканмын икән бит, фыш итеп өенә кайтып китте. Икенчесе, Алла, эх, нигә соң мин буташмаганмын икән дип менә нинди халәттә Берсе булганнардыр алар. шатланган инде, име, берсе Әй, әй, әй. сөенгән, но берсе, эх, ярар Бик инде. яхшы бер уңай ягы бар иртә белән килүнең. Ни өчен? Бөкеләр юк. Бөке булмыймы? Әле мин шуны сорармын дигән, мин әйтәм әле төрле хәлләр була дигәч, бөкедә җафаланып утырасың микән әллә? Юк, штраф кына килә Җәвит абый. Ничек кенә тырышсаң да узган гомер кайталмый, биеп җырлап яшәгәннәр беркайчан да картаймый. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Уйна, дустым, гармуныңны, бармакларың талганчы, тик торып кал заманыңда, үкенечкә калганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Әнәги, генәги, аягымда сандали, сандали түгел пима, яшь күңелеңне тойма. Әнәги, генәги, аягымда сандали, сандали түгел пима, яшь күңелеңне тойма. Бас әйдәмә гөлсем, идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең чаткалары күренсен. Бас әйдәмә гөлсем, идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең чаткалары күренсен. Тыпыр-тыпыр биергә имән идәннәр кирәк, тыпыр-тыпыр биергә имән идәннәр кирәк. Имән идәннәр өстенә хәтфә паласлар кирәк. Имән идәннәр өстенә хәтфә паласлар кирәк. Яшь гомерне сатмыйлар бит бернинди акчага да. Картайгачтан биеп булмас, йөрәккәең янса да. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Әйдә, дустым, бик әле, әйдә бергә биибез, әйдә инде бас, бас, хоп. Әй, бик әле ботинкалар тузганчы, күңел ачык яшь гомерләр узганчы. Ай! Афарин! Күрдеңме, Гөлназ? Хәтта менә Айгөл кебек тезләнеп Тезләнеп. прогноз погоданы әйтәсе килде. Зур рәхмәт. Аса! Һап! Һап! Сандык! Әйдә киттек. Да, монда, монда. Әйләндерегез, әйләндерегез. Әйләндерегез. Әйләндер. Уйна, уйна, уйна. Әйләндер, әйләндер. А, дөрес түгел икән, теге якка, теге якка. Илнар, минем бу мин бу сандыкны бер бишенче тапкыр алып чыгам инде, әйме? Яңартканнар, Авырайганнан авырайган. яңа. Һәм ниндидер герләр салганнар бу юлы. Ә бәлки кирпеч? Болай булганы юк әле. Җәвит абый йорт салмыйсыңмы? Ә? Йорт салмыйсыңмы алай болай? Син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Синең Штукатурка? Кирпеч. Син теге бер үзбәк алтын балык тоткан бит. Алтын балык әйтә икән. Нәрсә телисең, шуны үтим. Түрке җибәр мине. Миңа Мәскәүнең уртасында өч бүлмәле фатир һәм үзең менә шуны штукатурить итәргә дип әйтә ди. Җәмәгать, менә бу сандык эчендә бик кирәкле әйбер. Еш кулланыла. Менә сезнең кулда телефоннар бар, әйме? Ничек дип, гаджет дип аталамы әле? Менә ул әйбер шулай ук бик кирәк. Ул сезнең йөзегез. Сез аңардан башка бер әйбер дә эшли алмыйсыз. Ул хәзер шул кадәр име, менә технологиянең алга китеше шуннан күреп була. Хәзер алар шул кадәр сыйфатлы. Аның ниндиләре генә юк. Безнең заманда аның берничә төрлесе генә бар. Хәзер инде җәмәгать аның зурысы да бар, уртанчысы да бар. Хәтта менә инә очы чаклысы да бар. Бик кирәкле әйбер. Һәм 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 Сезнең эшегез аннан башка бармый. Сезгә сорау булдымы бу? Күрдеңме? Безгә бирәсез. Ләкин бүген инде без аны сез не үзегезнеке белән килмәгәч инде үзебезнекен биреп тордык. Шуңа рәхмәт әйтергә кирәк башта. Микрофон. Микрофон. Дөрес итеп әйтсәк, безгә бирәсезме соң аннан? Ой, бәгырем. Баш мөхәррир дидегезме әле? Музыкаль. Музыка әйтеп торам бит, менә бит, җәмәгать, менә һәр җиргә акыллы кешене куялар бит улаймы. Менә минем кебек дивананы куймыйлар бит анда. Рәхмәт. Микрофон! Алкышлар, җәмәгать. Ә бүген алтын микрофон. Миңамы? Ә? Бу миңамы? Моны болай гына алып булмый. Абау. Моны алыр өчен башта хезмәт куярга кирәк. Җиде кат тиреңне чыгарырга кирәк. Отжимание, шпагат, сальто. А? Кредит. Кредит? Калырга риза ди, Җәвит А? абый. Кредит калырга. Рөстәм алып бирә кредитка. Процентсыз булса. Кредит штансыз калдыра инде ул. Теге бабай бит трусиктан гына банкка Зато килгән. микрофонлы. Гомер буена. Бабай бит трусиктан гына банкка кереп бара икән дә охрана туктаткан. Бабай болай гына банкка керергә ярамый бит инде. Эй, балакаем, кредитымның соңгысын гына түләргә килдем дип әйтә ди. Бәгырем, җырлыйсыңмы, сөйлисеңме, биисеңме, җаза, шунсыз булмый. Ник кенә белдем икән дигән. Белдем икән соң мин моны. Ә мондый мөмкинчелек бар. Әгәр дә җазаны менә башка берәрсенә үтәтәсең килә икән, син тулы хокуклы. Менә минем өчен мине хөрмәт итсә, җазамны ул үти. Я ул җырлый, я сөйли. Мин бит инде иртәнге чәй дә булгач, минем һәрвакыт янәшәмдә егетләр. Әйе, алар миңа һәрвакыт ярдәм итәләр. Алар һәрвакыт үзләренең Әхмәтгалиш. ныклы иңнәрен куялар. Алар һәрвакыт мине шулай иркәләп кенә торалар инде. Итеп кенә. Әхмәтгалиш. Шулай күрә, Җаза егетләр. биргәч, аны туктап булмый идемени соң импровизацияләп тормасаң? Шуңа күрә мин бу эшне ышанып, чын күңелдән егетләргә. Ну, егетләр, джентльмены. Әйдәгез. Бу дөньяда джентльменнар бармыни ул дигәч, берәү әйтә икән, берне күрдем. Хатыны яңгырда, хатынының өстендә зонтик тотып сәгатьләр буена басып торды. Хатыны, хатыны машина көпчәген алыштырганда дип әйтә ди. Ну, егетләр, нишлибез? Нәрсә? Нинди? Алар икесе дә җырлыйлар. Менә. Шундый оста алар. Давай монда бу микрофон артында теге кеше күрмәгәндә кытыклашып утыру түгел. Бу җаза. Менә хәзер күрсәтегез ничек кытыклашканыгызны. Хәзер күрәбез инде. Былайга киткән икән инде. Былай әйтергә кирәк дип уйлыйм мин. Әйт. Берәр җыр җырларбыз бәлки. Әйе. Бераз искә төшерсәк, әйеме? Әйе. Төшә, төшә. Э, Но монда инде без команда буларак эшебез дә, җырларыбыз. Әй, җомганы! Әйдә. Тарт җомганы. Тал бересе, тал бересе, тал бересе, талларда. Тал бересе, тал бересе, тал бересе, талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Очасыңмы кипте инде күлләрем, Сандугачым, очасыңмы кипте инде күлләрем, Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Бик зур рәхмәт. Бу миңа Кире тартып алды. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле тамашачылар. Иртәнге чәй эфирында сез яраткан алыштыргысыз алып баручылар тәмле мәтрүшкәле чәйләре белән бүген сезне сыйладылар. Зур рәхмәт. Бу җомга көе алар инде Алла биргән булса, менә җомгадан шимбәгә чаклы эфирда булалар. Һәм бу җырның бу тапшыруда әле бер тапкыр да яңгыраганы булмагандыр. Һәм сезнең кебек моны җырлаучы булмады. Һәм булмас та. Айболат, Хариса! Рәхмәт, дустым. Афарин. Ачуланма. Сиңа ничә яшь? 19. 19 яшьтә болай уйнагач, 29 яшьтә нишләрсең икән син? Күрәсең дә мине юлларыңда, хәлләремне сорап куясың. Элеккечә түгел инде түгел, үзгәргәнсең дигән буласың. Ә син үзең, үзең нишләр идең? Минем кебек өзелеп сагынсаң, сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Ә син үзең, үзең нишләр идең? Минем кебек өзелеп сагынсаң, сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Үзгәргәнсең, дисең үзгәргәнсең, әйтмә зинһар шушы сүзләрең. Әллә инде юри әйтүеңме, әрнесен дип минем йөрәгем. Ә син үзең, үзең нишләр идең? Минем кебек өзелеп сагынсаң, сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Ә син үзең, үзең нишләр идең? Минем кебек өзелеп сагынсаң, сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Син үзең дә онытмаган әле, моңнар белән тулы күзләрең. Бүген дә син диеп ишетелә, үзгәргәнсең дигән сүзләрең. Ә син үзең, үзең нишләр идең? Минем кебек өзелеп сагынсаң, сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Ә син үзең, үзең нишләр идең? Минем кебек өзелеп сагынсаң, сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Сүрелә бит сүнә күмерләр дә, учагыннан әгәр аерсаң. Учагыннан әгәр аерсаң, учагыннан әгәр аерсаң. Дилбәр Фәиз һәм Рөстәм Гайзуллин. Шул кадәр туры киләсез, матур итеп парлашып киенеп килгәнсез бит. Төсләр, төсләр. Шуңа күрә әйтәм, бөтен җирләрегез килешеп тора. Миңа гына ни подходящий төс юк. Өйдә ансы. Ансы өйдә. Ярар, Аллага шөкер, җәмәгать, теге төс дигәннән сорый икән берәү. Әгәр дә сез яшел кешенең хәрәкәтләнгәнен күрсәгез, яшел төстәге кешенең, сез нишләр идегез? Психолог сорау бирә икән. 60 проценты эчүне ташлар идем. 9 проценты эчә башлар идем. Һәм бер генә кыз, мин урам аша чыга башлар идем дип әйтә ди. Җыелып килдек без бүген Җәвит абый янына. Безгә шаккатып тора ул капка төбе сагында. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Без җырламый, кем җырласын, безнең шундый чагыбыз. Без җырлыйбыз сезнең өчен, ә сез куллар чабыгыз. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Опа! Чакыргансың Җәвит абый кунакка. Әрәм булып йөрер идек әллә кайда еракта. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Опа! Без җырлыйбыз да көләбез, әйтми булган ди шуннан. Кайнар сәламнәр юллыйбыз Болгар радиосыннан. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Әзербез? Әйдәгез. Иртән 6-га ук килеп сәламлибез барысын. Үзебез дә шунда гына уянабыз ахрысы. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Яңалыклар әзерлибез сезгә дип сәгать саен. Йөгерә чаба ашыкканда аяк кына таймасын. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Җылы сәламнәр, уеннар көн дәвамында бездә. Бүләкләр дә таратабыз, калдырмый үзебезгә. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Тапшырулар, яңа җырлар, кызыклы әңгәмәләр. Бездә генә эшлидер ул иң уңган хезмәткәрләр. Эх, алма агачлары, Сайрый сандугачлары. сайрый, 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 сагындыра башлады. Кайда гына булсагыз да радио сөйләп торсын. Һәрчак аралашып яшик, дөньялар имин булсын. Амин. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Шулай, дөньялар имин булсын. Бары тик яхшы хәбәрләр генә ишетергә язсын. Эшегездә уңышлар, киләчәктә дә Хәмит Җәвиттә очрашулар насыйп булсын. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Без сезне яратабыз!